Привет, Лилия. Сәлем. Сен біздің проектта кайф каверлар деп атала. Мында өзіңнің жырларыңа каверларды қарайсың, һәм өзіңнің фикірлеріңні һәм бәйе бересің. Мен енді көрдім мында нендей жырлар екенін. Бек қызықлы. Таныш лездер де бар. Айдарбай кезілдір. Қай білесің? Көрдім емесің каверлар қызын. Сен қарағанда мен кетем кадрдан. Ишлеп. Камерларны қарау керек дейді. Алды қараушы кішілер жоқ оны. Сен бүтіндей бір өзің ішлейсің бұл тапшырды. Олып та барасың, түсіресің де. Міне оңған кіші үшін деп алам. Қазір. Каверларның маған. Жіберегіз әлі, берегіз әлі. Фотографиялар ғана. Флешка, е. Аха, рахмет. Ну все, болды енді бұл. Сен тапшыру барышында келмеді болмайсың мұны. Мен бір өзім гіне қарап отырамын. Бексайыр тапшыру бетелім. Білмейм. Ера, қора, мен дейдім. Яры, пока. Мен өзім алып барға тиештірейді тапшырдым. Қайырлы кеш, құрметті қызлар. Кеш ме, ертеме? Мен қабызырға? Бірінші башқарушы. Алина Гилязова. Жилеклі жей жырын башқара. Әдегіз тұслар, біргелеп тыңлап кетейік. Оның тауышын ашып бола ма? Тауышы жоқ что ли? Әзірек, нашаран что ли? Ну... Аққайындар арасына келген едім жилекке, ұшырадың да ғашық еттің, ялқын салдың үйрекке. Жилеклі şeylerden unutamamın yemin, duyamın irinlerinde koyun jile gittemin. Жилеклі şeylerden unutamamın yemin, duyamın irinlerinde koyun jile gittemin. Білген бір şeyінде кавер ол бік официаль әйбір түгіл, ол нешік жаның тілі шулай башқарыла тұрған әйбір. Шуңа көре вокалға келгенде енді мұнда әлбәтті идеал деп әйті алмайым. Ғыммен бұл кішерге бейе беру бек ауыр, шынки олар өзлері яратқан жырны сойлап башқаралар бетінде һәм тәнқитлесі келмей, текенде міне шындай әйткенсіз екен меңа бейе берерге вокал яғынан әлбәтті 100% түгел, кіші рәхәтләніп, үйде жырлап отыра. Келесі жыр, құрметті достар, шулай ук жилеклі жей жыры. Башқара оны Ленара Жигангирова. Әйдегіз біргелеп тыңлап кетейік. Гитара білен. Аққайындар арасына келгенdim жилекке, ұшырадың да ғашық еттің, ялқын салдың үйрекке. Жилеклі şeylerini unutamamın yemin, duyamın irinlerinde koyun jile gidemin. Жилеклі şeylerini unutamamın yemin, duyamın irinlerinde koyun jile gidemin. Бик қызықлы, бик өзінчәліклі, оригинал, өзі башқара, өзі ойный. Мұнда гармония бойынша біраз екінші түрлерек ол ясаған. Меңа ашалады деп айтасым келі Ленараның башқаруы. Ғымымен енді инструментлар білен, шылай өзі жырлай алғаш. Әлбетті бұл плюс оның үшін. Келесі башқарушы, шулай оқ жилеклі жей жыры. Илнар Шарафетдинов, ол да гитара тұтқан ялғышмасам. Аққайындар арасына келгенdim жилекке, ұшырадың да ғашық еттің, ялқын салдың үйрекке. Жилеклі şeylerinin unutamamın yemin, duyamın irinlerinde koyun jile gidemin. Жилеклі şeylerinin unutamamın yemin.
шәп, монда бер сүзсез, гитара да уйный, бик матур итеп җырлый да, вокал да шәп. Минем бу егетне күргән бар. Ул ялгышмасам профессиональ җырчы. Һәр башкаручы, гомумән уйлыйм, һәр кеше үз эшенең шундый тәэсиргә ия була алуына фақат шат. Һәм мин дә шат вә рәхмәтле Лилия ханым, сезнең тарафтан югары бәя вә яхшы сүзләр ишетергә. Ильяс, шәй кайнадым әле анда. Yok. Яса әле миңа шәй, зинһар өчен. Карамы, яшелме? Кара, яме? Ага. Элвин Грей булсын. Ой, Эрл Грей. Эрл Грей булсын, яме? Elvin Grey? Әйе, шәйне әйтәм. Эрл Грей. Earl Grey. Әйе, рәхмәт. Кайнар ит, яме, мин кайнар нишәм. Һәм сөт белән татарча. Ага. Рәхмәт. Sen şeker нихәл соларасың. Юк, мин шекер ашамыйм, бит диетада. Мин гомер буе диетада, моны бөтен кеше дә белә. Артистлар. Киләсе җырчы, башкаручы. Безнең бергә җырлаган бар Айдар Вагизов. Аның псевдонимы Татарбой, бәлки ишеткәнегез бардыр. Безнең аның белән яздырган булды кавер Син үзгәрә аласың җырына. Монда нәрсә җырлый микән? Менә шул Син үзгәрә аласың җыры тик ул монда бер үзе башкара. Әйдәгез бергәләп тыңлыйк һәм бәя бирик. Senin tuğan, üstün sen özgür alasın. Koysa kayretmeyim, özüm salarsın. Bu ömür yolunda lelen işlep kararsın. Dostun bulsa şakır ulda karasın. Ağır tuğar uzmansın, o kendine bızmansın. Türlü hisset güçler bilen, avaklı yaratansın. Alesin tuğul, tuğanlar aktarasın. Sen ihtiyar kışlı, sen özgür alasın. O da ciddi, sen hazır özgür alasın. Hele yasasan bir hata, sen özgür alasın. Ömür yolunda lelen işlep kararsın. Dostun bulsa şakırılda karasın. Ağır tuğlar uzlansın, o kendine bozmansın. Türlü hisset düşer bilen avuklu yaratansın. Ellesin tuğanlar aktarasın. Sen ihtiyar güçlü, sen özgür alasın. Alkışlar. Alkışlar işitmeyeyim. Миңа ошый бу җырны мин яратып җырлыйм. Без аны инде Альберт белән башкарайдык. Кайчак мин аны үзем дә мөстәкыйль рәвештә башкарам. Бик ошый. Нәрсә? Шәй булмадымы инде? Yok әле, yok. Кайнама. Şey- Нишисең бу Бик озак микрофон? кайный торган чәй. Авыр әйберләр куйганнар. Син дә карайсыңмы минем белән? Yok, Айдар турында сорау бар әле мине. Нинди сорау әйт әле инде. Sen белән кавер гына яздырттың, берәндәй, может, дуэт ясарсыз. Мин аны күптән күргән юк, дөресен генә әйткәндә, кая микән ул? Колледжда? Кая? Без уйлаган идек, менә миңа тәкъдим килгән иде бергә дуэт ясарга. Аның менеджерлар дип әйтәм инде. Ярдәмчеләре, әйме, без бергә сөйләшкән идек, бәлки берәр җыр ясарга дип, ничектер шулай ясалмыйча калды ул. Мин үзем шундый кеше, мин яратам менә. Тәкъдим ясадылар, тиз генә эшләдем, куйдым. Димәк, алай булырга тиеш булмаган һәм тиеш булганда килеп чыга инде ул. Шуңа күрә бәлки киләчәктә, кем белгән, булыр. Мин аңа уңышлар теләп калам. Безнең җырга килгәндә, ул инде шундый авыр вакытка эләкте. Анда инде чисто жизненный обстоятельства белән шулай килеп чыкмады инде ул. Шуңа инде ачуланмыйсыңдыр инде син, мин надеюсь. Но хәзер инде бар да яхшы. Бәлки безнең шундый икенче попыткада булыр һәм без беренче җыр да язарбыз. Иҗатын күптәннән ишеткән юк. Минем уйламча ул бик булдыра торган егет, шуңа күрә дәвам итсә, шәп булыр иде дип уйлыйм. Әкренләп тагын җырлар яза башладык. Болай, рәхмәт бик зур. Менә бу каверны тыңлаган өчен. Киләсе җырчы. Юлдаш Габдуллин, очрашулар кирәк. Очрашулар кирәк. Очрашулар кирәк. Сәлам сабыр, Лилия Хәйруллин, туган тәбрик итеп аны. Рәхмәт. Арбарымнан йөреп, туйдадан сен бит миңа дошман шикелле. Юк кирәк ишетмә юлларыма, яратуым синнән игеле. Очрашулар кирәк, дип әйтәсең, дип
Рәхмәт. Рәхмәт. Бик рәхәтләнеп җырлады Юлдаш бу җырны. Әйтәмеш, каверлар башкару менә үзеңнең җаның нинди җыр тели шуны башкару, рәхәтләнеп, шулай өйдә гитаралар тотып, менә күп кеше гитара белән монда җырлый. Киләсе башкаручы Алсу Шигапова. Су буенда учак янына дигән, бу дөресен генә әйткәндә инде минем җыр түгел. Бу безнең ретро җыр Зөфәр Хайретдинов көенә язылган Наил Касымов сүзләренә. Мин аны шулай ук башкарам, мин аны яңартып ясадым. Әйдәгез бергәләп тыңлыйк ретро җырны. Су буенда учак яна. Бу җырны бик күп кеше җырлый. Калган төнгә авыр, йоклый сүнгән утыр. Кайтам сиңа еллар узгач, хәтер уйный керми якын. Су буенда учак яна, кем кабызган ул учакны. Төшсәм әгәр су буена, табармын күк бала чакны. Су буенда учак яна, кем кабызган ул учакны. Төшсәм әгәр су буена, табармын күк бала чакны. Бик матур гына җырлады. Мәдәм әле сиянда. Юк әле Алсу бик матур гына җырлады. Әле огонёклар да куйган шундый видео режиссура. Минем башкаруымдагы кавер яңа тапшыруга кергәнгә мин бик шатландым. Бу җыр инде күптән яздырылган иде, аңа бер 4-5 ел бар ялгышмасам. Блогерство белән шөгыльләнә башлаган вакытны мин декретта утырганда шулай яздырылган җыр бу. Лилия Хайруллинаның минем җырга реакциясе бик ошады. Бик рәхмәт. Тапшыруның алдагы чыгарылышында караган идем, миңа бик ошады. Бик кызыклы һәм миңа калса зур уңышларга ирешәчәк. Алина Ахметшина, мин сине шундый сагындым. Шулай бу ретро җыр. Мин аны шулай яңартып эшләдем. Гомумән миңа ошый менә шу элеккеге җырларны хәзер башкару, яңартып башкару, аларны актуальләштерү өчен ки элек инде икенче төрле аранжировкалар булган. Хәзер барыбер вакыт замана үзгәрә бара. Яшьләр икенче төрле киләр, саунд тыңлыйлар. Башка төрле саунд кирәк хәзерге заманда. Шуңа күрә тырышабыз яңартырга, чөнки андый матур җырлар җырланырга тиеш минем уйлавымча. Алина Ахметшина, мин сине шундый сагындым. Мин Алинаны беләм бит. Җырчы бит ул. Монда видео караңгы, тик шул Алина дип уйлыйм. Алинаны беләм, яхшы җырлый. Шуңа күрә сораулар юк, менә әйтеп китәсем килә. Шушы җыр турында, аның клипы турында, мин төшергән клип. Без аны төшердек Камское Устьеда. Камское Устьеда гамы? Кама тамагында. Антарктидаға барып кайттым дип уйладым. Шулай булды. Анда шундый кадрлар просто менә карыйсың, как будто реально син шунда утырасың. Шулай дип әйтсәм дә хата булмас, чөнки анда беләсеңме, температура 26 градус суык иде. Әле ул бар бит айфонда күрсәтә бит, мәсәлән, 26 ощущается как минус 30. Ничә билгеләгән да. Бик салкын иде, ощущается минус 30 ничә иде анда. 40-ка якын иде. Беләсеңме, без булдык анда 1, 2, 3, 4 кеше. Без килдек, анда инде балыкчылар күп бит белгәнчә. Һәм шундый салкын иде, җил иде. Балыкчылар üşеп, алар инде өйгә җыена башладылар. Әйберләрен җыеп, өйгә таба тегән судан китәләр инде, буздан. Без киресенчә киләбез.
Алар безгә карыйлар да, сез кемнәр, нишләп киләсез, нәрсә эшләп йөрисез монда дип сорау бирәләр. Ә без инде менә без клип төшерәбез дип анда реквизитлар белән. Мен там җүнле кеше якытып китәм ди хаватырышында. Без инде клип төшерергә барабыз һәм 6 сәгатьтән артык без менә шунда буз өстендә клип төшердек. Üşüдек, тик түздек, батарейкалар утырды диярлек, менә соңгы минутларга хәтта җиткердек. Бик авыр булды. Тик инде хәзер искә төшерергә кызыклы һәм бу вакытны клип искә төшерәбез. Клип бик матур килеп чыкты, минем уйлавымча, шундый атмосфералы, космоста төшергән кебек. Карагыз, дуслар. Минем YouTube каналда бар ул. Киләсе башкаручы Эльвина Камалиева. Шулай ук мин сине шундый сагындым. Бу минем аранжировка. Әле ул плагиатлык аранжировкалар белән минем хикмәтләр булып бетте бу арада. Авторлык хукуклары белән. Мин аңламадым. Минем минусовка каян килеп эләккән интернетка. Чөнки мин бу җырның минусовкасын бер кешегә дә бирмәгән идем. Эльвинага сораулар туды. Хәерле көннәр. Мин аны бер каян да тапмадым, беркем дә бирмәде, сатмады аны миңа. Шуңа курыкмагыз, борчылмагыз. Интернетта төрле сайтлар бар. Анда инде шушы сайтларда җырдагы вокалны бераз тынчрак ясап була. Шуңа мин дә шуның белән кулланырга булдым. Киттек алга таба. Buranları uğramalısa Doğarsın miken yoluna Senden şolay sağına kalasa Korama jillerinden Jır bulup gelip gererese Anlaşıldı. Бик матур башкара, шундый теләп, матур итеп, рәхәтләнеп. Икенчедән бик зур рәхмәт. Шундый матур сүзләрегез өчен, яхшы бәя куйганыгыз өчен мин бик шатмын, бик тырышып җырладым. Һәм шушы проектның организаторларына да бик зур рәхмәтемне белдерәм. Безгә шундый популяр артистлардан комментарийлар, бәяләр ишетү мөмкинлеге биргәнегез өчен. Гомумән, мин шатмын, менә кешеләр татарча каверлар яздырганнарына. Чөнки димәк аларга бу җырлар ошый, кызыклы. Менә бик авыр инде монда җиңүчене сайлап алырга. Ну, бернеңне сакларга кирәк. Син бүләм куясың? Бүләк тегендә пакетта. Алып китәргә кирәк инде. Аны күрсәтергә кирәк нәрсә икәнен. Кем алып килә? Кайсы пакеттасың? Әнә тегендә крафт пакет бар. Язусыз. Бердән не подготовленныйсыз, бөтенлегездәген. Мин менә кем? Теге выпуска дагы. Әйтергәме нәрсә алып килгәнне? Әйе. Мин соңгы арада инде әгәр дә карап барсагыз, социаль челтәрләрне төшерәм. Милли темага роликлар, без Илнар белән бергә төшерәбез роликлар еш кына. Теге кыш бабаймы ул? Син нәрсә буласың ул? Снеговик. Каравай. Человек тибетейки. Безгә Илнар Идрис белән бергә төшерәбез роликлар һәм алар безнең шул татарлар темасына, милли темага. Һәм бүген дә мин алып килергә булдым шундый бүләк. Татарча чак-чак. Шундый тәмле, анда ниндидер сухофруктылар бар. Һәм шундый шоколад, бу гади шоколад түгел, су анасы дигән шоколад. Шундый үзенчәлекле. Һәм инде монда минем мерч. Мерч, бик зур мерч бар. Минем ручка. Чөнки минем күп футболкалар бар иде, тагын төрле әйберләр бар, берсе дә калмады. Менә шулай. Һәм калды ручка. Шуңа күрә бик әйбәт язаны мактыйлар, бик тотырга уңайлы шундый. Шпишмак формасында. Ну, мактый белергә кирәк бит инде әйберләрне, менә шуңа күрә. Реклама? Шундый тәмле әйберләр, кәефне күтәрә торган, милли, үзебезчә татарча
Шундай бүләкләр калдырам мин. Итеңдә шундый матур бүләкләр әгәнде. Ой, шундай авыр сорам яратмыйм мин. Шулай сайларга кайчак жюрига чакыралар, шуңа дип авыр. Шуй түгел иши монда син. Монда мин әлбәттә инде вокалны тыңлыйм. Чөнки җырчы буларак мин берәсмез җырчыларның профессиональ болезнь диләр. Мәсәлән, син тыңлыйсың икән кешенең җырлаганын, безнең анда шундый система бар, звуковедение дыханием, син менә шул графикны күз алдына китерәсең, ничек кеше җырлый. Шам күз алдында менә шул, монда бик әйбәт җырлый инде Илнар Шәрәфетдинов, Алина Әхмәтшина әйбәт җырлый. Айдар шулай ук. Хәзер Силитрали, bir секунд уйлап алам, яма хәзер. Давай. Мен бага просто тормый. Менә әйтәгез бирәм мин бүләкне Айдарга. Чөнки мин аны күптән ишеткән юк. Бәлки менә шушы чәкчәкләр, аның монда килеп бүләкләрне алуы этәргеч булыр. Киләчәктә ниндидер шундый иҗади проектлар ясарга, җырлавын дәвам итәргә, шундый мотивация, стимул булыр бәлки. Чәкчәк. Юк, шуңа күрә миңа бирәсе килә менә Айдарга. Яра, Сәлам әйтәм сиңа. сиңа мондай бер уен бар. Монда уеннар да бар минем. Карале. Монда 8 кеше. И берсеннән шул 8 кешедән бер кеше блогер. Аның 300 мең почти подписчиклары Инстаграмда. Сиңа табырга кирәк. Кем дип уйлыйсың? Белмим бит карале. Мин дә белмәгән идем турында вообще. Ну, Айдарның подписчиклары аны хатык түгел, белгәнемчә. Алинаң да шулай түгел бугай. Ой. Ну, Юлдаш Габдул, ул Башкортстаннан икән, белмим. Ой, әйтәсе була инде Нашару дип әйтәм. Интуиция ничек әйтәйин? Мин интуиция яхшы эшләп әйтмәс идем. Ахары белербез. Мин берсәм нәрсә була? Рәхмәт. Ярый, алайса инде сайларга була, җиңел генә. Булсын ди. Ну, булсын, белмим. Ну, Алина Гилязова. Мәҗе белмим, просто белмим. Нәм кыз. Аның 300 мең подписчик Инстаграмда. Ау нәрсә, нинди контент алып бара? Ой, мен соң карамадым. Ул рилс снимать, по-моему. Дөрес әйткәнчә. Балалар беләнме, или үзе беләнме, шул. Аны белән коллаборация ясарга кирәк. Аңлашылды, ярый. Рәхмәт. Син киткәнчә мини интервью алып алабыз. Инстаграмга кичә кергәндә син уже җыр яздырткансың да, Инстаграмда киткәнсең рилс иттереп. Кешеләр лайк куйганнар бит инде. Кайчан чыгарга җыйнал җыр? Ул җыр мин аны яздырдым, бүген саксофонны яздырдылар, һәм менә свидение дип атала. Аны эшкәртеп бетерәсе бар, һәм бу көннәрне ул әзер булачак, бәлки бүген Марат Мухин ясап бирсә, һәм кала инде обложка ясатырга җырга, һәм интернет мәйданнарга чыгарырга. Аны берничә көннән бер атнадан да чыгарып була. Ничек әзер була? Мин үзем оператив кеше, мин яратам тиз эшләгәнне. Тырышырбыз. Бик күп комментарийлар яздылар, бик ошады кешеләргә бу җыр. Мин бик шат. Рәхмәт. Ну, җыр бик мощный дип әйтәсем килә, чөнки ул шундый анда энергия күп, ул бик позитив рухта булмаса да, бик мәгънәле, тирән мәгънәле, шундый нык энергетикалы җыр. Тыңлап карагыз. Тиздән. Тиздән җылы дип атала. Может, берәр җырыңны җырлап китерсең? Жылыт, жылыт әле йөрәгемне жылыт салкын бит. Менә оныттым яңа җыр булгач. Атлар, иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Эксклюзив булсын инде безнең бер выпуск. Нәс бүген, юк, кичә яздырылган җырны җырлый аласың. Менә шул бит инде, шул булды. Шул инде? Әйе. Безнең нәмәдә традиция булды инде. Беренче выпусктан каларга тиештер инде ул дип уйлыйм. Мин сау булаша алмыйм. Ничек? Дөрес сүз әйтә алмыйм мин, аңлыйсыңмы? Син алып баручымы, юкмы?
Ну, булакчакта килечекте бит ул теңдә. Сен әле тәҗрибә җыясың, тапшырулар алып барып. Чуанкра сен минем урыныма саблашар керек инде безнең тамашачылар белән. Үзенең эшен җиңеләйтүче, алып баручы. Дуслар, сез бүген ничек әле кайф? Кайф кадрлар. Туйга Кайф чакырабыз. түгел, кайф кавер тапшыруын карадыгыз. Безгә язылыгыз социаль челтәрләрдә, безнең белән калыгыз. Бүген без билгеләдек җиңүчене Айдар Вагизов. Айдар, сезне студиябызда көтеп калабыз, бүләк сезне көтә. Сезнең белән киләсе очрашларга хәтлек саубуллашабыз, дуслар. Җырлап яшәгез, матур яшәгез. Пока-пока. Сезнең белән булдык без, Ильяс һәм Лилия Хәйруллина. Пока-пока.